Статистик мәгълүматларга караганда, Россиядә 60% кеше бурычка яши. Күбесе кредит ябу өчен яңа кредитка кирип бата. Бурычтан чыгуның нинди юллары бар? Эфирда таяну нуктасы тапшыруу студияда Венера Аитова. Исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны гадәттәгечә төймәләр аша җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне. Менә статистик мәгълүматлар шулай 2018 елның ярты елында гына, менә бу елның ярты еллыгында гына илебездә бурычларны ябар өчен алынган яңа кредитлар саны былтырга караганда 1,7 мәртәбә арткан. Бу 2 мәртәбә диярлек арткан. Бу нәрсә белән бәйле дип исәпләйсез, Фәрит әфәнде? Экономик яктан караганда кредитларның бернинди зыяны юк. Ул табигый нәрсә, экономика үсеше өчен кредитлар бөтен дөньяда kullanıla, tavırlar жетісінің үсішіне бір тәріш болып қызметтеріне. Санап қарасақ, Россияда 86 триллион сумға продукциялар жетістірілі. Халықтың доходы, халықтың кірімі 38 миллиард. Мына қалған 42 миллиардны экономикада ақша әйленішті болыр атыйыш. Мына шул 86 миллиард әйленішті болыр үшін Халықта, производствода кредитка әшіретейір. Кредит табиғи нәрсе, біздің елде 60%, Америкада 75% халық кредитка әшірей. Башқа мәселе, аның алымнарын енді. Бізде кредитлар 12%-тан алып, 20-25% қадар берілі. Бұл шыннапта бик ауыр кредит, бик ауыр условия. Банклар шының қадар зур процентлар қойып, халықны Менә бу кредитка батыралар. Бу шетилләрдә аның проценты 1-2%. Безнең халыкның тагын бер кредитның юнәлеше ул куллануга гына кайтарып калды. Шетилләрдә ул актив кулланучы, актив кешеләргә бирелә. Ул үзенең эшен ачкан кешеләргә, үзенең эшен алып баручыларга бирелә. Шуның өчен кредит ул табигый нәрсә, кредиттан котылып булмый. Икенче мәсьәлә, аннан соң безнең кредитка халык тагын бата, чөнки реал киремнәр халыкның елдан жыл кими. Менә узган жыл белән бу елны чагыштырганда реал киремнәр 1,7%-ка кимигән. Менә алган кредитларны халык түләй алмый, чөнки аның бит әле көнкүрешкә дә кирәк нәрсәсе бар. Аның экономик законнарны карасаң, экономик законнар без менә кредитлар дибез, экономик законнарны беркем дә исәпкә алмый, аларны белгән кеше белә, белмәгән кеше исәпкә алмый. Экономик закон менә ул бар тагын халыкта закон всевозрастающих потребностей, мәнфәгатьләр үсү законы. Ул тормыш белән бәйләнгән. Чөнки хәзер менә цифровой экономика дибез, һәрбер өйдә интернет кирәк, ноутбук кирәк, компьютер кирәк, аларга акча кирәк. Халык менә шул бөтен кешегә дә машина кирәк. Шуларны тәэмин итәр өчен кредит ала. Кредитны ябыр өчен безгә югары хезмәт хакы кирәк. Икенче ягы югары хезмәт хакы. Безнең хезмәт хакы быел бик түбән. Безнең җитештергән продукциянең 18-20% гына хезмәт хакына китә. 80% безнең материаллар белән катнашты. Менә шул хезмәт хакы. Бер көнлек рәхәткә кайтып кала, шулай бит. Бер көнлек рәхәткә кайтып кала, бер көнлек рәхәткә кайтып калу. Монда без теге киңрәк иттереп карасак, кредит ул бер кешенең генә проблемасы түгел, кредит ул хөкүмәт проблемасы. Хөкүмәт менә монда шундый шартлар тудыра тиеш. Кеше эшләп стабиль экономика булырга тиеш. Кеше эшләп, хезмәт хакы алып, кредитын кайтарып бирергә тиеш. Менә батмаска тиеш, иң мөһиме, ул аңа тиргеш кенә булырга тиеш. Әйтегез, кирәк дигез, машинасы тегесе фәләне кирәк. Ләкин әле бездә тагын икенче берсе бар, күршем алган, туганнарым байган, һәм мин дә калышмын дип дөнья куу. Менә сез туйны да кредит каллар, туйны да кредитка ясалар. Әлбәттә, менә сез әйтегез, Америкада 70% кредитка эшләр дидегез. Америкада берничә еллык бик тирән кризис булды. Менә шу кредитлар түләнми торган, анда шартлар бик җайлы. Безнең Сбербанкның башка банкларның чит илләрдә дә филиаллары эшли, ләкин менә бездә шундый процент, әтегендә менә мондый гына процент. Бездә дә менә шушы кредитлар әгәр дә шулай дәвам итсә, банклар безнең менә батырга мужиклар кредитлар, менә шушы алынган кредитлар, кайтарылмаган кредитлар безнең банкларны банкротка китәргә. Менә шуның белән бу куркыныч та, Шамил абый. Куркыныч ягы бар. Банкта эшләүче кешеләрнең урлашуы китерә күп очракта. Инде сез менә әйтәсез, хезмәт хакын күтәрергә кирәк дигәч, хезмәт хакын күтәрсәк, кешеләрнең акчасы арта,
аңа кредит кирәк булмаганнан соң, монысын ничек аңлатырга? Тиз генә булмасаңсы да бундый зур Юк, кредитлар хезмәткә- белән. Таныш белешләрем арасында кредит алган кешеләр арасында түләй алмаган кешеләр булды, үлгән кешеләр булды. Бер кайчанда банкның шушы гафу иткәне юк әле шушы бурычларны. Һәр вакыт тартып алалар, туганнарын түләттерәләр. Илфат абый, сезнең ничә кредитыгыз бар? Минем кредитларым Аллаһка шөкер юк. Мин кредит 2 тапкыр алырга мәҗбүр булдым, чөнки безнең илдә чынлап торып кредитсыз яшәү мөмкин түгел. Фатир алганда һәм шушындый зур күләмле әйберләр, төзелешләр булган вакытта алырга мәҗбүр булдым. Ләкин Инфляция шуның хәтле алга бара, безнең күпме генә акча җыеп барсак та, Әйе. без ул җыелган бетеп бара, акча әйе. Шулай да исәбенә ул түләп бетергән. мин аны Шулай вакытында да алып алда булмый. түләп бетерәм. Менә безнең банкларның шул кадәр хәйләкәр, мәкерле эшләүләре, башта син процентны түлисең, аннан соң гына төп базаны, бурычны түлисең. Менә чөнки менә вакытында кайтармасаң, шул ук ипотекада да шулай ук. Ипотекаларда да халыкны менә шул кадәр, ул бит менә тигез бүленергә Шулай да тиеш. ярдәме дә тигән бит. Илфат, вакытында алмаган булсагыз, менә Башкача хәзер сан булмый. түләп бетергәнсез. Хәзер сез бәлки сезгә ул кирәк тә түгел. Әлбәттә. Вакытында ул ярдәм булган сезгә. Әлбәттә, Шулай дин бит? әһелләре менә бу кредитларга, ипотекаларга шул кадәр баш аяклар белән каршы, чөнки ул гынах диләр, ләкин безнең илдә кая барасың? Фәрит әби, менә эшмәкәрләр өчен кредит. Монда мин нәрсә дип әйтим инде. Заманында мен 10 кредиттан артык кредитым бар иде. Шулай бит? Уннан артык кредит. Уннан артык, ие. Сез йоклыйдыгызмы гомумән, Фәрит абый? Но мен теге хитрый татарин дип әйтәләр инде миңа, мен кредитны күпкә битеп алмыйдыр идем. Миңа нәрсә кирәк? Теге бизнес башлаган вакытта инде оформление документ кирәк. Шулай бит инде. 20-30 мең шулай итеп алам да 5 елга дип язам инде. Шуннан соң айны белән шул берничә нәрсәгә инде. Аннан чыга 2000-3000 мең. Шуның белән мин кредитларны түләп бетерә алдым. Ну хәзер инде дөрестән дә кредитның ярдәме бар бизнес өчен. Шулай бит инде. Но икенче караганда ул кабальный условиялар булып чыга бит. Ну вот дөрес әйттеләр. Беренчедән зур процент синең теге табышың арта барган сайын, ул синең теге как пылесос. Синең бөтен булган прибыльң ул сурып бара. Ничәнче кредитта сез менә кабат бер кайчан да дип уйладыгыз, менә кабат. Алганда эшләргә андый дип уйлау мөмкин түгел. Түгел. Күптән түгел генә мин ул кредитларны каплап бетердем. Әйе, кирәк чыга. Бөтенесендә теге вакытыннан алда берничә елга шулай бит инде тырыша эшләгәчтен шулай баның теге возможностьлар килеп чыга башлый инде. Ну шулай әйтәм, башка алмыйм дип әйттем инде. Ну вот һәр вакытта килеп чыга теге безнең бит инде натура теге творческий дигән шикелле әйтәм инде. Бер кайчан да дип әйтмә дип Соңгы вакытта менә җир алырга инде, допустим, 10 дип инде, 300 мең. Бардым банкка бер 3 сәгать эчендә язып бирделәр булар миңа. Мин карамыйча куанып 300 меңне алып чыгып киттем. Хәер икенче көнне сделка стояла, шулай бит инде. Мин акчаны яратып кире алып килгәнем, уже мин аларга должен 400 мең. Күрдегезме синме? Шуннан соң ахырдан внимательно укып караганым, кире бирергә инде. Пожалуйста, бирәсез дип сезгә 400 мең китереп бирсәгез дә инде, кире алабыз дип әйттеләр инде. Ана жаңадан укып караганым, менә ул шил алганым мен, монда уже 560 мең миңаларга тиеш. Күрдегезме сен? Тик торганда 200 мең акча эшли кеше. Менә мондай шартларда банклар бер кайчан да банкротка чыкмый бит инде. Чыкмыйлар. Аннан соң икенче мәсьәлә. Андый шартларда да чыгалар әле. Андый шартларда чыгалар. Менә Айсапа монда әйтелде, 10 кредит ала кеше, име? Менә күп кенә кешеләр башка кешегә карап монда менталитет белән дә бәйле. Өстенә кредит алучыларның менә ничәнчесеннән соң инде менә табибка барырга кирәк. Дип әйтергә була. Берникадәр генә кеше арасында, шушы масса арасында берникадәр генә кеше нинди дә булса психологик теге азарт белән бәйле рәвештә алучылар бардыр. Ләкин күпчелеге буларның менә шул беренче кредит алганда аның менә шул договорны укып карамау нәтиҗәсендә ул үзенең никадәр күп түләячәген аңламыйча ала һәм менә бит әле безнең микрокредит учреждениеләре бар. Анда бит бер тәүлеккә 1,5% дип язып куелган. Хәерче генә киенгән кешеләр утырашында. Ул бит аны шутлап карарга тиеш. 30 көндә мин күпме түләргә тиеш, ничә процент түләргә тиеш. Бер елда мин күпме түләргә тиеш. Менә ул ала, ул ситуациягә эләгә, аннан чыга алмый, аның доходы юк. Чөнки фатирсыз кала. Безнең илдә менә кайбер экспертларның әйтүенә караганда 60%-ка якын эшли торган халык, хәерчелек уровень бедности, менә шул уровень бедности да һәм аннан түбән яши.
Бу бит никадәр безнең керемнәребезнең азлыгын күрсәтә. Шул ук вакытта кеше уйламыйча бер кредитка килеп эләгә һәм икенче кредитны алырга ул мәҗбүр, чөнки аның башка чыгымы, башка чыгар юлы юк. Шуңа күрә мин моны әйтер идем, бу шуның белән чыгыр юлы юкмы? Я булмаса курку биттеме? Элек ничектер кеше кредитлар алырга курккан иде кебек, хәзер кредиттагы кеше Венера Мәҗбүри бер кая китерим дисең, каян Бу хәзер слишком доступно. кредиттагы кеше ул куркусыз түгел. Бер сәгатьтә, бер сәгать Менә эчендә. бу микрозаймнар алар шул кадәр куркыныч нәрсә, бездә алар, мин аларны закондагы жуликлар, бандитлар дип саныйм. Чөнки халыкны менә кешеләр бүгенге тапшыруны караучылар аңласын. Шушы микрозаймга мөрәҗәгать иткәнче белгечләр белән сөйләрсен, психологларга барсын. Менә аларга табибка күренергә кирәк. Шутлап карарга кирәк. Синең грамота Күп очракта ул Үзеңнең мөмкинлегеңне санарга кирәк бит инде. Алганчы аны кайтарып бирәсе билгеле. Кайтарып бирәсең аны ничә тапкыр артык иттереп. Менә мин үземнең фикерне шуңарга дәвам итмәкче булам. Хезмәт хакының дәрәҗәсен күтәрергә, хезмәт хакын күтәреп. Безнең хезмәт хакы түбән булганлык белән безнең искусственно заниженный. Безнең җитештерү артмый. Без инвестировать итә алмыйбыз. Менә бу хезмәт хакы бит инде ул без әйберне алабыз, производствоны инвестировать итәбез, производство яңадан арта бара. Менә шулай ул арту дәрәҗәсендә күтәрелергә тиеш. Шуның өчен акча эшләр өчен салына. Күп очракта ул акланамы, юкмы? Шулай бит. Гамилә абый, менә сез уникаль кеше. Гамилә абыйның бер кредиты булганы юк гомерендә дә. Аңа шуннан да кул чабырга була. Гамилә абый, мәсәлән, туй үткәрү өчен дә кредитлар алалар диләр. Бу ни дәрәҗәдә дөрес? Еш алалармы? Сез ничә кылчылар? Төрле планеталарда яшибез. Мин һәм минем даирәм киресенчә. Акчасы аз икән туй ясам, никах кына ясый. Никахта уптым 70-80% экономия. Озын күлмәк тә кирәкми, лимузин дә кирәкми, хәтта ЗАГСка барырга Мерседес тә кирәкми, шунда гына чакыралар. Һәм мәчет столовойында ашханәсендә генә уптым никах ясыйлар туй шикелле иттереп. Менә экономия була. Кредитка туй ясау бу төп тормышның төбе. Кем кредитка туй ясый, аңа кунаклар да килми, конверт белән акча китермиләр. Чөнки хәерче туганнар, ярлы туганнар, аферист туганнар, башлар эшләп бетми торган туганнар, дуслар беркемгә дә кирәкми. Андый кешеләрнең ачыктан-ачык туйлары рентабельсез булачак, әлбәттә. Бу зур мәгънәсезлек. Бай туганнарны чакырга кирәк димәк. Бай туганнар өметсез икәнен аны аңлыйлар. Бай туганнарның башлары эшли, алар бу туйга килү упкынга акча салу икәнен аңлыйлар. Һәм аның бу туйдан соң әле ярты елдан соң, бер айдан соң, 2 айдан соң зур матди мәгънәви проблемалар чыгасын да Димәк, беләләр. сез килү белән, күрү белән аңлыйсыз, бу рентабельсез туй икәнен бер караштан аңлыйсыз. Башлар эшләми, алар килгәч тә күренәләр. Һәм без сау булашабыз. Чөнки мин бит әниләргә кредит бирә калмаса. Бурыч упкыннан тагын ничек чыгырга була? Моның турында сөйләшүебезне дәвам иттербез рекламадан соң, бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында Таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Рекламага китер алданнан без кредитка кирергә кешенең нәрсә әйтер, шуның хакында сөйләшә башладык. Кайсы очракта кредитны алырга кирәк, кайсы очракта юк. Без әле менталитетны да бераз сөйләшеп киттек. Менә Илфат абый, ни өчен бездә кешедән кимрәк булмас өчен дә кредитка керәләр? Ул бит киресенчә аны кимсетә килеп чыга түгелме соң? Үзгәрә башладымы бу вазгыять, юкмы? Кайдадыр үзгәрә, кайдадыр юк. Безнең менталитет шушындый, тәрбия шушындый. Минем күршем миннән байрак булмасын, минем туганнарым, дусларым миннән байрак булмасын дигән менталитет ул совет шырыннан калган менталитет булганмы, ничектер. Менә бу әйбер и менә кредитларга шумган вакытта менә күпмедер процент контингентның менә шушындый хәл. Аның башы чыкмый процент түләүдән, кредит түләүдән. Аның бөтен төньяклары, нервлары какша бетә шушы кредит түләүдән. Икенче яктан карасаң, матур машинада йөрим, шундый. Ял итәргә баралар кредитка. Кем белә инде аның кредитка барганын? Туннар киеп йөриләр, бөтенесе дә кредитка. Менә Айслапа, бу ясалма тормыш, бу бүгенге замана, бүгенге вазгыять белән бәйлеме? Элек тә бар иде мандай бер. Миңа калганда андый типтагы кешеләр элек тә булганнардыр, хәзер дә бардыр. Менә ул теге күршесенә карап яхшырак, аңа караганда яхшырак яшәргә омтылу, ул бер уйлаганда начар да түгел. Чөнки бу прогрессның үзенә күрә бер шундый движогы дип әйтер иде. Ләкин кредит исәбенә булмаска тиеш бит, шулай бит. Син үзеңнең әйтегендә бер нәрсә
алырга телисең икән, бу синең максатың, тагын да күбрәк акча эшләү өчен максатың булырга тиеш бит. Шулай бит. Кайда да булса эштәмә эш алырга кирәк. Әгәр дә инде син менә шушы нәрсәне сатып аласың килә икән. Шулай да безнең караучылар арасында хәзер килешмәүчеләр дә күп булыр. Күпләр вакытында кредит алып, шул алмаган булсак, бер-беребездә булмас иде, әле йортыбызда булмас иде, машинабызда булмас иде. Әкрен-әкрен акчабызның кая киткәнен беләбез. Бәрәкәтле тормыш дип әйтүчеләр дә юк түгелдер. Менә 1 октябрьдән шундый саннар билгеле булды. 60-тан узган һәр 5нче кеше илебездә банктан ким дигәндә 1 кредит алган диелде. 60-тан узган кешегә бер яктан караганда һәр берсенә ул кадәр кредит кирәк тә, аның күп әйбере бар бит инде, шулай бит инде. Менә нәрсә белән бәйле дип уйлыйсыз, Фәрит абый? Пенсионерлар балалар Банклар кызыктыра. Алдалый. Монда теге түгәнрәк тирәнрәк иттереп карасак, банклар чынлап та кешеләргә бирә, аның кире кайтарганнарсын коллекторлар җибәрәләр, тегесенчә бирәләр, бусынча бирәләр. Безнең дәүләт бу процессны үзенең контроленә алсын иде. Менә мин санап карадым, Россия буенча 13,5 триллион бүген кредит. Ул безнең чыгарылган продукциянең 15%. Бу бик куркыныч нәрсә. Бу производствоны юкка чыгарган мөмкин. Шуның 2 триллионы гына, 2 триллионы безнең Татарстан Республикасының бюджеты процентлар. Менә шул неләрдән. Шуның өчен менә бу теләсә кем кредит алу ул дөрес түгел. Кредитны бирергә кирәк, кредитны кайтарып алырга сәләтле кешеләрне. Аның бит санап карарга кирәк эше бармы аның? Аның милләте бармы теге материал базасы кредитны кайтарып алырга? Әлбәттә теге хәзер чынлап та паспортыңны күрсәттең, кредитны алдың, шуның белән бетте, аннан соң вакыт җитте, тотыналар селкетергә. Күп булды бит инде случайлар, анда коллекторлар килә. Коллекторлар миллиардлар селкетә бүгенге көндә халыкка. Коллектор менә шушы миллиардларны кире кайтарырга кирәк. Шуның өчен бу мәсьәләне дәүләт үз колына алырга тиеш, контрольләргә. Чөнки әлегә законнар ярдәм итә. Микрозаймга лицензия бирәсең икән, син аның бит эшчәнлеген контрольдә торырга тиеш. Кемнәргә бирә, ничек кайтара? Ул бит инде теге экономика нормаль эшләгән дәврдә ул алынырга тиеш, кайтарылырга да тиеш. Менә шул рәхмәт. Пенсионерлар турында Пенсионерлар менә 60-тан узганнар хакында, анда үзенчәлеге бармы, Шамил абый? Үзенчәлеге бар. Менә әйтеп үттеләр инде, бер яктан пенсионерлар үзләренең балаларының мәнфәатен карап кредит ала. Икенче яклар банклар үз якыннан бик хәйләкәр. Алар менә шушы 0,5%-ка, 1%-ка пенсионерларга кредитны процентын киметәләр дә, шулай итеп үзләренә җәлеп итәләр. Пенсионерның пенсиясе уртача булсын дигәндә менә безнең 13 максимум 20 мең Onlardan ничек түләсен ди ул кредит? Әле ул балаларына калу мөмкин бит. Нәрсә куркынычы бар? Шушы исәптән бер тәкъдимем бар иде дип әйтсәң дә була. Менә безнең бит инде җәмгыятьтә психологик проблемалар буенча психологик консультациялар бик күп эшли. Без социаль консультациялар алабыз. Нигә безгә бәлки икътисади менә шундый консультациялар оештырмаска, бәйсез икътисади консультациялар. Менә шушындый кредит алырга теләгән кешеләр, әйтик, теге телефон доверие шикелле шалтыратып, белемле экономистларга, ул бәлки берникадәр акчада торсын ул, шул акча исәбенә әлеге экономистлар аның договоры буенча аңа консультация бирә алалар. Әйтик, син бүген шушы процент белән аласың икән, син шуның кадәр акча өстәп түләргә тиеш дип. Бу инде теге вак язуны алдан укый торган кешеләр, күзләрне ача торган шундый. Менә элек без ничек яшәдек икән кредитсыз, шулай бит. Элек бары касса взаимной помощи дигән, шулай бит инде предприятиеләр бары. Һәр вакытта без әле яшь вакытта инде проценты да юк, бернәрсә юк. Үзара акчаны җыялар икта инде, менә бүген син аласың икенчегә шуны әкренләп түләп барадыр. Великолепная система инде шулай бит. Яңадан менә бу кабаладан чыгу өчен хәзер безгә нишләргә кирәк? Без бу нәрсә дибай, кредит алу кеше тик утыра дигән сүз. Ул җитештерми. Менә мин үземне мисалга китерә алам. Акча әйләнергә кирәк, тиеш шулай бит. Да, һәр вакытта менә хәзер яңа закон иде теге тик утыручылар өчен инде иде әкренләп эшләп яткан кешеләр өчен шулай бит инде. Аны бәрабер кабул итәчәкләр. Фрилансерлар. Һәрбер дә кеше әгәр дә ул курыкмыйча легализовать итсә, шулай бит инде. Аңа күп нәрсә кирәк. Менә кредит нәрсәләргә кирәк. Хәзер беренче фиксированный плат дип әйтәбез бит инде. Индивидуальный предприниматель. Аның берни куркынычы юк. Менә 2нче елга 36 мең була ул. Менә ул сиңа кредитный 36 мең шулай әйтеп, җайлыгын әйтеп, бер 5 елга. Ул сиңа анда копейка гына булып чыга. Рәхәтләнеп, күкрәк киңереп,
индивидуально шәхси эшмәкәр дип җиргә була. Шулай бит инде. Әгәр дә син уже шәхси эшмәкәр булганлыктан, син җитештергән товарыңны любой кибеткә кереп сата аласың. Менә теге тапшыруда сарык өстердән куярга урын юк дип торды бит инде. Шулай бит инде. Ә монда все, без всяких этих проблем. Эшмәкәр булдың икән син, аны сертифицировать аласың. Шулай бит инде. Нитеп инде. Менә хәзер мин курыкмыйча күкрәк кирәп әйтәм. Мин үземнең продукцияны даже айда саталам, если анда российский флаг белән Таможня союзының ие булса дип. Шулай бит. Эшмәкәрләр өчен кредитлар файдалы. Файдалы, да. Чөнки әгәр дә аның табышы кереме 30% анда шундый табышы кереме булса, әлбәттә менә шәхси кешеләргә, физик затларга кредит алганда бик сак булырга кирәк. Безнең илдә кызганча каршы суга батучының проблемасы аның үз эше. Мәсәлән, минем кыдырәтемнән килсә, мин ул микрозаймнарны бөтенләй тыяр идем. Ул бит бөтенләй куркыныч килгәндә фатау бу бөтен гомумән бөтен илләрдә дә бар. Менә этик Америкада ничегрәк микән? Әйдәгез әле видеосына карабыз, ганнар дәвам иттербез. Америкада кредит карталар бик киң кулланыла, ул бик җайлы нәрсә. Акча урынына кредит карта тоту, чөнки аның үзенең позитив яклары бар, бонуслары, кешбэк, әмма тискәре яклары да бар. Бу система бик хәйләкәр төзелгән. Башта беренче 12 яки 18 айны компаниялар сезгә 0% ставка бирәләр һәм Ondan соң гына инде 18 айдан соң гына инде 18-25%-ка күчерәләр. Һәм беренче елны күп кенә кеше зур бурычлар туплый, чөнки түләргә кирәкми диярлек. Һәм бурыч арта бара, көннән-көн, айдан айга арта бара һәм кайбер кешеләр банкротлыкка чыга шулай. Кредит карталардан кала шулай автокредит, уку кредиты бар, ипотека, потребительский кредит бар. Аның процентный ставкалары инде автокредит 0-дан 4%-ка кадәр, ипотека 4-5%, һәм потребительский 5-10%. Менә шулай Америка Кушма Штатларында бөтен җирдә дә әлеге кредитны бөтенесе алалар, хәтта укуга кредитлар алып, укып чыгып, әйтергә кирәк, тиз арада аны кайтаралар, шуның өчен аны яраталар да. Менә күпләр әлбәттә икенче ягы бар, Гамил абый, Америка белән чагыштырып, кайберәүләр менә онда да бөтен нәрсә бурычка бит, өйләре дә бурычка, укулары да бурычка дип үзләрен юаталар. Сез моңа ничек карыйсыз? Беренче консультацияны бирәм, икътисади консультант кирәк дидегез бит. Кирәү машинасы кирәкме? Алма кредитка кулың белән җум. Телевизор кирәкме? Карама. Акча эшләп акчаңда шөгендерүдер. Ә менә зарурият дигән әйбер бар. Хәтта дин галимнәре дә бу мәсьәләдә бәхәсләшәләр. Күпер төбендә йоклыйсың икән, йокларга урының юк икән, арендага түләмә яки урамда йоклама, ипотекага бер эт яз хәтле булса да бүлмә ал. Беренчесе торак, икенчесе кредит мөмкин, сәламәтлегең авыр икән, синең страховкаң юк икән, ашказаның тикшелде, акча кирәк, ал. Алмасаң үләсең. Üçüncüsü, senin akşaşısın kilesine kürek kirek, balta kirek, elektrik pışkısı kirek, al kredit kaşını. Buna üçü şırakta. Birincisi, selametlik, ikincisi, turak, üçüncüsü, iş üçün kirekler. Buten şırakta, bu nişe sunumdan ozdırak işlevçiler turunda söz bara. Şamil abi, mesela nişe sunumdan onun hizmet hakkı tübenirek bulganlarga kağıla әлеге kengəşlerde bulesiz? 50 mindən 60 үйренген едік енді. Ол біздің Татарстанда, Россияда ғұммен алғанда 30 мың сум. Аның мене шул шиге. 30 мың сум. Микрокредитный организацияны қарасақ, олардың как раз бире тұрған кредитларының да күләме шул шама. Онсы ғұммен айрым сөйләшү, әлбәттә, аның бойынша бүгін көбісінше ғұмме кредитлар Біздің елде айрым абит ол кем кредит ала, шунысында қора, күләмен. Шулық Американы көрсеттілер, онда кредитны алалар ұзағырақ сұраққа, һәм 10 мыңнан да юғарырақ доллар. Бізде кредитны алалар, ғади кішілер, физик кішілер кредитны алалар бір айдан зарплатыға қадер deyip. Bir iki iş küp degende 5 ayga alalar, hem 30 mingden 80 minge kadar. Kim ala deyip karasak, Amerika'da karaganlar orta yaşlarda katın kızlar kübürek ala eken kreditini.
аңлатмасын таба алмадым мен. Россияда кредитін алалар, ақшасы жетмеген кішілер ешерге. Екінші қайыршылық нұқтасынан астарақ ешеген кішілер. Оларға бұлай да ақша жетмей, кредитқа баталар, батуының түп себебі шунда. Бурышқа бату проблемасын хал етуде нәрсе тойы нұқтасы болырға тиеш? Тайын нұқтасы біздің экономика өсерге тиеш. Экономика ол жетіштіру экономикасы болырға тиеш. Ол алыш беріш экономикасы болырға тиеш түгіл. Әгер де материал әйбірлер жетіштірмәсек, экономика өсмәсе, біздің бату девам етешек. Чүнки бүгін менә урташа алганда кредитка түләүчеләр үзенең киременең 23% кредитка түләләр. Әгәр дә 30% булса, ул уже банкрот. Юрганыңа карап аягыңны сузырга. Юрганыңа карап аягыңны үзеңнең мөмкинлегеңне син санарга тиеш. Синең бүген эшең юк икән. Синең 5 елга алга санаган, хотя үзеңнең бизнес план дибез инде, перспективный план. Шынлап та сен ақша алып битан қайтару юлын тапмайсың екен, аны алуның мәгънәсе юк. Тамашачыларыбыз өчен дә күп кенә файдалы мәгълүмат булгандыр дип ышанасы килә. Иң мөһиме ахыры хәерле булсын дигән теләктә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.